Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Клара апа, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Ничек сезнең монда тормышларыгыз? Әй, Рузилә җан, шөкер дип әйтик әле. Аллага шөкер. Ни өчен дисәгез, иң элек мин бу Нәдердә 47 нче елым килен булып торам бит инде. Бер дә уйлаган урын түгел иде. Казанда калган булсаң, диләр миңа еш кына. Казанда калган булсам, мөгаен мине инде анда әллә кайчан калҗа-калҗа турап ашап бетергән булырлар иде. Аллага шөкер, әйбәт яшәп ятабыз. Менә шушы өйдә Нәфис әфәнде белән матур гына ярты гасырга якын гомер итәбез бит инде. Бер генә малай үстердек. Ләкин шул бер малайның үзенең ике улы бар, ике кызы бар. Төпчек кызы Гайшә шигырьләр яза. Мин бик шатмын, чөнки дәвамчым, үземнең эшемне дәвам итүче үсеп килә дигән сүз. Инде Хәсән ага Туфанның бер сүзе белән әйткәндә, минем бөтен тормышым китапларымда. Ул әйткән иде, кайсыдыр китабын бүләк иткәндә язып куйган иде, Ничек үтә дисең көннәрең, кулыңдагы китабыңда җырлар, җырларымда минем йөрәгем. Клара апа, сез ничә ел укыттыгыз әле ул мәктәптә һәм мәктәп сагындырамы хәзер дә? 52 генә ел укыттым. 52 генә ел укыттым Әлмәт районы мәктәпләрендә. Ә аңа кадәр укытучы булып 55 нче, 56 нчы уку елында Сарман районының Түбән Ләшәү башлангыч мәктәбендә укыта башлаган идем. Сагындырамы хәзер мәктәп? Сагынырга мөмкинлек бирүче юк әле. Әле минем мәктәпләрдән аерылып беткәнем юк. Әле менә кичә генә Әлмәтнең беренче номерлы мәктәбендә дәрес үткәреп кайттым. Туган тел темасына. Туган тел көне иде бит. Бөтен дөнья күләм туган тел көненә мине чакырганнар иде. Ул мәктәптә үземнең укытучы буларак практиканы Университетны тәмамласы елларда кайтып шунда үткәргән идем мин. Клара апа, хәзерге балалар ничек, алар аңлыйлармы шигырь тәмен һәм шагыйрь, шагыйрь кадерен? Аңлаучылар бар. Кемне ничектер, ләкин Әлмәт районы мәктәпләрендә минем үземдә укыган укучылар күплеккәндер инде ул, аңлаучылар бар, хәтта күп. Менә бүген мин Сез килүгә дип чакырдым ике кызны. Аларның берсе, мин практика үткән шушы Әлмәт урта мәктәбендә беренче номер укыган Раҗия ханым. Әгәр дә мөмкин булса, әйдәгез, аны чакырыйк әле без. Хәзер ул үзенең шул вакытта күреп гашыйк булган Клара апасына башлап язган шигырен укысын. Клара апа, менә шагыйрь Фәнис Яруллинның бер матур сүзләре бар иде үзенең көндәлегендә. Иң иң кадерле әйберләрнең берсе китап, кешенең үз китабы ул, ди. Китабың чыгу иң зур бәхет, ди. Чынлап та менә хатын-кыз өчен дә шундый ук мәллә хатын-кыз өчен башка кыйммәтләр бармы тормышта? Беләсеңме, Рүзилә җан, хатын-кыз өчен тормышта кыйммәтле әйберләр ике әйбер ул. Берсе, Иҗат кешесе өчен, әлбәттә, үзе иҗат иткән әйберне язучы өчен китапны чыгару, укучыга күрсәтү олы бәхет. Ә ләкин иң олы бәхет хатын-кыз өчен гаилә бәхете. Мин моны шулай итеп кабул итәм. Татар хатын-кызы буларак та, гомумән, гаилә бөтенлеге, ул бит гаилә дәүләт эчендәге дәүләт. Аның балалар булу, оныклар булу, ирең белән бергә гомер итү, аның белән бергә олыгаю олы бәхет ул. Ике нәрсә хатын-кыз өчен. Мин шулай уйлыйм. Һәм шуның өчен дә бабайның командовать итүенә, русча әйткәндә, түзәргә тырышам, чөнки ул ир-ат. Ир хакы, тәңре хакы дип яшәргә тырышам. Нәфис абый белән танышуыгызны да сөйләгез инде. Ә, Нәфис беләнме? Ул гаҗәп әйбер бит, Рузилә. Аны сөйләү бик уңайлы да түгел. Чөнки мин аны үз гомеремдә беренче мәртәбә төшемдә күрдем. Миңа әле 14 кенә яшь иде. Ул вакытта без бит мәктәпкә йөри башладык 8 яшьтә. Алтынчы классны бетергән җәй. Ләкедә яши идек без. Ләке дигән авылда. Менә игътибар иткәнсездер, Тукай премиясенә тәкъдим ителгән вакытта иң беренче булып минем Киләү китабын куйдылар. Киләү. Киләү сүзе ике халыкта яши безнең. Ике милләттә түгел инде ул, ике халык төркемендә. Керәшеннәрдә бар ул, Киләү. Мольба, молить итү дигән сүз. Мишәрләрдә бар ул, Рамил әфәнде. Мишәрләрдә дә бар дип киләү сүзе. Ашак кили, кили, кили үтте безнең яшь чаклар. Шуңа күрә шул келәү китабында язылган керәшеннәрдәге бөтен гореф-гадәт, дини бәйрәмнәр генә түгел, табигатькә бәйлелек минем китапта Ләкедән килә. Без Ләкедә 9 ел тордык. Әтием анда мәктәп директоры булып эшләде. Иң авыр елларны, 46-47 нче еллардагы сугыштан соңгы ачлыкны без Ләкедә үткәрдек. Шуңа күрә Ләке халкы, андагы гореф-гадәт миңа бик кадерле булып сакланып калган инде. Төшемдә күрәм, керәшен кызлары белән Усай урманыннан җиләк җыеп кайтып киләбез. Кызларның җиләкләре чиләкнең төбендә генә. Ә минеке мөлдерәмә тулы. Әнигә алып кайтам җиләк җыеп. Килеп чыкты арыш арасыннан үсен дә үсен бөелеп төшкән бәрәңге сабагы кебек. Бәрәңге базындагы бәрәңгеләр яз көне бит үрә башлыйлар. Озын гына бер солдат. Кызлар качып йөгерделәр. Ә мин йөгерә алмадым. Чөнки йөгерсәм җиләгемдәге чиләгемдәге җиләгем түгелә. Килеп тә чыкты, мине эләктереп тә алды, сөйләп алып кереп тә китте арыш арасына. Куркудан уянып та киттем. Ул мин нишләсендер, арышны мин белмим. Ул вакытта без хәзерге шикелле кемнең кайда нишләгәнен күреп үскән балалар түгел идек. Зуфа шешәсенә хәтле кыз баланың тәненә чит ир-ат кулы кагылырга тиеш түгел иде. Безнең тәрбия шундый иде. Менә шул солдатны көтеп яшәдем инде мин. Эзләмәдем. Себергә эзләп аны бармадым. Кәшердә укыткан вакытта килеп чыкты әлеге солдат сеңлесенең хәлен беләм дип. Аның төпчек сеңлесе Тәнзилә миндә укый иде. Җиденче, 27 декабрьдә беренче тапкыр без шунда күрештек. Җиденче январьда туйлап өйләнештек. Кайсы кеше шулай эшлидер инде, мин белмим. Ул вакыт сезгә ничә яшь иде? Мин 35 яшь тулган иде инде. 36 яшьтә мин беренче һәм бердәнбер улымны таптым. Ә Нәфис абыйга ничә яшь иде? Шул Нәфис абыем миннән шактый яшь. Ул миннән 11 яшькә яшь. 11 яшьтән артыграк тадыр әле. Кызык тоеламы? Үземә дә кызык тоела. Минем өчен ул малай гына булган. Әмма дә генә карагыз әле, яшь армас күренми иде бит. Әнә мин э, авырлы чакта корсагымны яшереп утырам анда. Күрсәтмәскә тырышып, иңемә гел шәл ябынып йөрдем инде озак вакытлар. Бер генә бала белән калдык. Чөнки минем малай Сыңар бир. Әгәр дә мин ялгыз булсам, бер баланы бәлки үстерә дә алган булыр идем. Әмма ул баланы, ул кичергән операциядән соң, мин ялгыз булсам, күтәрә алмаган булыр идем. Икебез бергә булганлыктан күтәрдек без аны. Ул бала, Аллага шөкер, исән калды. Ул бала хәзер инде Әтисе ничә яшь үзең малайга? Ничә яшь аңа? 48, 49. Марска 46 яшь тулды инде. 49 яшь дигән. Ә Марска инде үзенең балалары, хәзер үзе бабай. Олы малае өйләнде, аның да 2 яшьлек кызы бар. Минем сүзләргә язылган җырлар Сирәк яңгырый. Казанда булсам, ешрак яңгырар иде. Минем сүзләргә язылган җырларда нәфис гомер итеп, миңа беркайчан да сине яратам дигән сүзне үзе әйтмәде. Җырчылар тарафыннан әйттерде. Илсаф җырлый иде, минем 72 нче елда ук аңынчы язылгандыр әле. Язса еракта гомеремнең дигән җырымны. Илсаф җырлый, нәфис чыгарып элгән транзистор. Без бәрәңге бакчасында аның белән бакча утыйбыз. Алабута яфракларын мөртекләп җыеп саттырып утырам. Нәфис утый инде. Сортлы алабута үстерәбез. Әйе, хата безнең зур. Инсаф җырлады башта минем җырны, аннан соң күчте Гөлшат Зиннәтова иҗат иткән Иреннәрең кызыл чия, күзләрең зәңгәр төймә дигән җырга. Мин әйтәм, туктат әле, шундый җыр буламыни? Таш курчак күз алдына килә. Күзләре зәңгәр төймә, иреннәре кызыл чия. Тукта, ди, тукта, хәзер ул сиңа мин әйтәсе сүзне әйтә, ди. Теге җырлый, Гомерлеккә сөйдем сине, ташлап китәр бу димә. Әйбәт сүзләр бит. Бер мәртәбә, аны да үз теле белән әйтмәде, җырчы теле белән әйтте. Сез бит Хәсән Туфанның музасы булган кеше, әйеме? Әллә инде. Сөйләгез әле шушы хатирәләрне. Ай, анысы аның үзе бер олы вакыйга. Аның өчен, Рузилә, мөгаен, аерым бер Очрашу кирәк булыр. Ни өчен дисәгез, Хәсән абыйны мин беренче мәртәбә 57 нче елда, мин әле яшь идем, аның кызы минем яшьтәш. Гөлгенәне Гуля дип йөртә иде ул. Гөлгенә минем яшьтәш. Ә үзенең хатыны Луиза апаны Лулу дип йөртә иде. 57 нче елның декабрь аенда безне, яшь язучыларны, беренче мәртәбә Казанга чакырдылар. Без аннан Әлмәткә бардык, алты кеше, хатын-кызлардан бер мин идем инде. Хәсән аганы мин беренче мәртәбә күргәндә, ул ап-ак чәчле, какча гына гәүдәле, Көл төсендәге костюмнан, аның йөзе дә әллә ни хәтердә кала торган кебек түгел иде инде, ләкин мин аның шигырьләрен яттан белә идем. Бөтен кеше белми иде. Тыелган иде бит ул, тоткында иде бит ул, әсирлектә иде бит ул. Ә мин аны яттан белә идем, чөнки әнием әдәбият укытучысы иде. Әниемнең идән астындагы тартмаларында аларның өчесе бергә төшкән рәсемнәре бар иде. Өч шагыйрь. Һади Такташ, Хәсән Туфан һәм Фәтхи Бурнаш. Такташ репрессия елларыннан үлеп котылды. 30 яшеннән үк китте инде ул бакый дөньяга. Бурнашны атып үтерделәр. Туфанның үлем җәзасын сөргенлек белән алыштырып, аны сөргенгә озаттылар. Шуннан ук белгән Туфан иде ул минем өчен. Мин инде аның башлангыч вакытта ук иҗат иткән шигырьләрен, поэмаларын, шигырьләрен яттан белә идем. Минем бер шигыремдә ул болай дип язылган. Тукайны мин тумышымнан беләм. Такташны мин үлеп яраттым. Ә Туфанны үзе онытып беткән шигырьләрен ятлап караттым. Ул чагында әле Хәсән абый ялгыз иде. Аның ялгызлыктан интегеп яшәгән чорлары иде. Менә шушы җырдан соң Байтак еллар үтте бит инде, язмыштан узмаган беркем дә. Чынлап та, ялгышлардан язмыш тукыйбыз да, язмышларга шуны сылтыйбыз. Гомер буе гөнаһ кылабыз да, олыгайгач дога укыйбыз. Ялгышлар буладыр инде ул. Әгәр дә укыган булсагыз, Казан утлары журналының беренче санында минем ярыйсы гына Ярыйсы гына шигырьләрне бастылар. Мин бик рәхмәтле аның өчен. Чынлап та анда бит бәндә хатадан хали түгел. Хаталарны төзәтеп яши белергә дә кирәк. Бәндә теге дөньяга киткәндә үлем көтеп кенә утырырга тиеш түгел. Инде бәндә булып ярлаган кеше адәм булып яши икән, нишләтәсең инде, төрле хәлләр була. Ул турыда шигырьләрне мин укып тормыйм. Сез бая сораган идегез Хәсән ага Туфан турында. Менә Туфанның шул елларда язган бер шигырен мин алай да укымыйча калдыра алмыйм. Мин аны яттан беләм. Әлбәттә, мин актер түгел, мин автор гына, ләкин бу очракта мин актер булырга да тиешмендер. Чөнки кичә Туган тел көне дөньякүләм дип чакырдылар балалар янына. Минем исемә төште Хәсән аганың бер шигыре, Ходайны күрдем төшемдә дип атала ул. Хәсән абый шушы шигырен 1968 нче елда без олы гына төркем белән язучылар, фотографлар да анда бар иде инде, композиторлар да бар иде. Безнең шушы як районнардан чыгып йөрдек. Сарман районына да барып чыктык. Хәсән абый хатын җибәргән минем исемгә, язган болай дип, Клара, әгәр мөмкинлегең булса, минем бу шигырьне үзең укы. Әгәр инде синең мөмкинлегең булмаса, Роберт Батуллинга бир. Ул чагында Роберт Батуллин әле Батулла түгел иде. Рабит та түгел иде. Хәзер ул Рабит Батулла буларак, өлкән язучы буларак, тарихи темаларга язучы буларак танылды. Ул да минем шикелле үк керәшен арасында үскән татар шагыйре. Хат миңа бик соң килеп эләкте. Мин аны Робертка да бирә алмадым, үзем дә ул вакытта укып йөри алмадым. Аннан соң инде мин аны очрашу саен еш кына укырга тиеш булып чыктым. Чөнки туган тел турында ул вакытта күтәрелеп сөйләү әле кирәк түгел иде. Ә Хәсән абый, аны-моны уйламыйча, бөтен түрәләргә дә телегә кагылып-кагылып һәм телнең Иманлы тел булып сакланырга тиешлеген әйтеп язган иде. Шигырь күләмле генә, мин аны бераз гына кыскартып укырга тырышырмын. Чөнки вакыт дигән әйбер бар. Ходайны күрдем төшемдә. Бу миңа киңәш бирә. Хатынсыз яшисең икән, фатирың юкка күрә. Мин әйтәм, фатир турында белә бит Батый абый. Ачулана Ходай миңа, син әле һаман сабый, килеп булмаса үземә ди. Фатирны үзем бирәм. Кухня, ванна, өстәвенә 70 холкысы белән. Бер үземә 70 әүме? 70 әү. Котым очты. Ходайдан сорыйм, ансыннан коткар дим, пожалуйста. Ул әйтә, башта күр әле, син аның битен төсен. Рәхим итәгән шикелле китереп куйды берсен. Төскә битгә ярый болай, акчырай, кызыл авыз. Ходайның үзе каршында фигурус тарта явыз. Мин әйтәм, төскә битгә ярый да бит, исеме ничек дигәч, хәтәрдән җавап бирә, по-татарски белмәс. Ходаем, синең бу кызың татарча белми икән. Нишләрмен? Мин бит шигырьне татарча иҗат итәм. Кайтар мине җиремә дим. Анда җаның теләсә, җир кызы вузда да укый, татарча да сөйләшә. Хәзергә Тукайны укып аңларлык түгел әле. Әлифбабызны үзгәртсәк, аны да белер әле. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Кругом не везет миңа син туган тел аркылы. Әйбәт шигырь бит. Җиңел генә итеп булса да кирәкле җиргә кагылган. Менә бүген безнең туган тел нәкъ шул хәлләрне кичереп яши бит. Татар урта мәктәпләре авылларда ябылды. Уйлап карагыз әле. Әйбәт түгел бит. Ә менә бу калаларны, Түбән Каманы, Чаллыны, Әлмәтне шул урта мәктәбен бетергән егетләребез күтәргән иде бит. Ә? Менә мин моны туган теле белән әйттем. Үзем язганмын болай дип. Сингапурда минем виллалар юк. Акчам да юк чит ил банкында. Әлмәтемдә хәтта фатирым юк, мирас җитәр өчен артымда. Бу чынбарлык. Бу яла ягу түгел. Аннан соң Рузилә мин телевизор ачарга куркам. Ни өчен дисәң, без яшьрәк вакытта җырчыларыбыз чыгалар иде, үз тавышлары белән җырлыйлар иде. Итәкләрен дә артка тагып, алдан күтәреп безнеңкә кадәр чыкмыйлар иде. Изүләрен дә кендек кадәр ачып чыкмыйлар иде. Аларның һәрбер чыгышы үзе бер дәрес иде. Киенергә дә өйрәтәләр иде алар. Әз генә тәннең кирәкле урыннарын яшерергә дә өйрәтәләр иде. Бу бит чынбарлык. Нишләтәсең инде? Бусы минем генә фикер түгел. Менә без сугыш чоры балалары. Карагыз әле, Дөнья нинди хәзер. Сугыш чоры балаларының пенсияләре бигәч. Минем малай килә болай дип. Ник тегүче булып калмадың? Китап арты китап чыгарасың. Кемгә кирәк синең язганың? Кемгә кирәк? Сиңа кирәкме? Кирәктер дип уйлыйм. Кирәк булмаса, менә син аппаратыңны алып, фотографыңны алып, машинаңа яллап, Килмәсен бит миңа. Бүгенге шартларда, тел вәзгыяте менә шушылай торганда, менә әхлаклылык турында да үзегез әйттегез инде, язучы, шагыйрь кеше нәрсә эшли ала менә шушы вазгыятьне яхшырту өчен? Шагыйрь кеше нәкъ менә шушыларны эшли ала. Ул үзенең шигырьләрендә күңелендә туган ирекле фикерләрен укучыга җиткерә ала. Ә ничек җиткерергә, ничек барып җитергә? Ничек барып җитәргә? Безнең бит әле татар телендә туган телебездә чыга торган менә дигән гәҗитләр бар. Шуларның берсе, мәсәлән, безнең Татарстан яшьләре газетасы. Татарстан яшьләре газетасы һәм аның редакторы Рузилә Аттас Гафиятов минем укучым. Якташыгыз. Якташым гына түгел, минем укучым. Һәм аның малае Алмаз Гафиятов. Әнә спорт тапшыруын алып бара. Мәхәббәт турында шигырь язылмаса, шагыйрь яшәми. Нигә язылмасын? Языла. Менә бит мин бабайга язып куйганмын әле, 45 еллык үзебезнең туйны үткәргәндә. Язамын болай дип, синең белән яшәү тоташ бәхет түгел. Күрәм көннең төрле хәлләрен. Әй шулай да, әй шулай да, син бит минем гомерлегем, бердәнберем, хәләлем. Сез Хәсән абый турында сөйләп бетермәдегез инде. Аның турында сөйләр өчен яңадан бер очрашу кирәк булыр. Аның сезгә багышланган шигыре бармы? Булмыйча, 76 хат миндә саклана. Алар бар да шигырь белән язылган. Ул хатлар сездә сакланамы? Әлбәттә. Сез аны кая да булса Кая да булса бирәчәксезме ул хатларны музейгамы? Мине менә өчтәге бүлмәнең берсендә музей ачам. Нәдердәге хуҗалар сүгенеп йөрмәсеннәр мин киткәч дип. Менә үзе китте, безгә бәласе калды. Аның музеен оештырырга тиешбез дип зарланып йөрмәсеннәр. Мин аларга эш калдырмыйм. Ә музей бүлмәсендә минем үз кулым белән чиккән әйберләр, үзем теккән күлмәкләр, үзем бәйләгән челтәрләр, тагы бик күп әйберләр. Кая барсаң шунда миңа бүләк итәләр бит инде. Алар шактый җыела. Ләкин бер әйбер, Рузилә, Хәсән абыйның миңа багышлап язган шигырьләре, Ходай насыйп итсә, быел, унсигезенче елда, миңа 82 яшь тулган елда, беренче кварталда чыгарга тиеш дигәннәр иде, Искәндәр кыйссасы аерым китап булып, үзебезнең Татарстан китап нәшриятында. Анда Хәсән абыйның миңа язган шигъри хатлары, минем аңа язган кайбер шигъри хатлар чыгарга тиеш. Димәк, ул китап, Ходай насыйп итсә, укучы кулына барып керер. Ә бер шигырен, атап язган бер шигырен мин аны сезгә хәзер укып күрсәтәм. Имтиханда дип атала иде аның ул шигыре. Ул чагында әле мин ул хатны үземә дип кабул итәргә курка идем. Ләкин миңа язган миңа язган бер хаты аның атала иде, ул нәкъ менә синең шикелле дип. Аны Әнвәр Бакиров көйгә салды. Аны җырлыйлар инде, әйткән идең дигән җыр дип. Миңа язган хат ул аның. Әйткән идең. Әгәр сөя калсаң, миннән башка тагы бүтәнне сөй, ләкин сөй миннән югары. Сөймә бары миннән түбәнне. Яхшыраклары аз гына туган илдә. Күбе дә бит алар күбәген, нәкъ синдәйне гүя тереләчәксең, нәкъ синдәйне көтте йөрәгем. Бу аның Луиза апага атап әйткән сүзләре иде. Менә нәкъ синдәйне, синең шикеллене көткән иде минем йөрәгем. Очрадым мин быел шундый бергә. Көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә, әйтерсең дә синең дәвамга. Нишләгәнсең дигән сорау белән киләм синең рәсмең каршына. Үзең булсаң әгәр, мондый уйлар килер идемени башыма? Бу Луиза апага атап дәшүе иде аның. Нәкъ синдәгә дигән аның тәнәкәсе иде инде. Аның тәнәкәсе мин идем дип әйтә алмый идем әле ул вакытта. Мин шактый вакыт куркып йөрдем аны үземә кабул итәргә. Миңа язар хаты аның. Ә икенче берсе имтиханда дип атала. Челтер аккан чишмә кебек уйнак иде кыз бала. Тынып калды. Үзендерме, безнедерме кызгана. Хыен аңа. Бер үк айда ике төрле имтихан. Фәнне беләм, ә сөюдә ялгышамдыр, ихтимал. Зиюның Атилла бар, Маргарита Фауз бар. Безнең дә бит шундый бугай сөюдәге язмышлар. Үз хәленә тарихлардан мисал итүче кыз бала. Шундый чакта Гёте, Пушкин булышырсыз аңа. Пушкин аңа әйтә кебек, илең әйбәт, тәнәкә. Үзеңчә бер имтиханны, татарча бир, әлбәттә. Булган идем Казанда мин. Матур синең илкәең, җил-хәйрә түгелсең ич, иреклесең, илкәем. Күтәрелә, тора кызый, исаңага кергән күк. Телефоннан, йә, ничек дип иле сорау биргән күк. Белмим әле, ди кыз бала, нихәл дигән сорауга. Белми тарих, бу җавапка нинди билге куярга. Клара Булатовага. Үз чишмәң бар синең Колшәриптә, Эчәр суың бүген Нәдердә. Яшь чагымда укылган шигырьләрең Онытылмыйлар, һаман хәтердә. Иң беренче укыдым мин Җәйләр җитсә китабың, Соңыннан укыганнарның Санамадым хисабын. Җәйләр үтеп, көзләр җиткәч, Койдың миләш какларын, Яратмаска шигырьләрең Юктыр минем хакларым. Китапларың чыга торды, Укыдым кирәгендә, Шуннан бирле шигырь уты сүнми һич йөрәгемдә. Кул тамгаңны салып, истәлеккә Бүләк иткән идең бер китап. Ул китаптан алган тәэсирләрем Булды минем чиксез, бихисап. Әллә инде китап белән бергә Фатыйхаңны миңа бирдеңме? Күңелемдә янган шигырь утын Күзләремнән минем күрдеңме? Шуннан бирле авырыйм мин, Савыгырга һич юк чара, Күңелдәге шигырь утын Бар син, сүндереп кара. Чын дөресен әйтсәм, мин үзем дә Савыгырга теләмим бугай. Көндезләрен кояш булып янам, Ә төннәрен балкыйм булып ай. Йөргән юлларыбыз уртак безнең, Әлмәт белән Нәдер арасы. Шул юллардан шигырьләрең укып Барасы да килә, барасы. Шул юллардан барган, кайткан чакта Шигырьләрнең тусын яңасы, Күңелемдә шигырь утларының Янасы да әле янасы. Көз инде бу минем, көз инде. Язлары еракта гомеремнең. Нигә соң, нигә соң язлар дип тилердем, Тибрәлде кыллары күңелемнең. Нигә соң, нигә соң язлар дип тилердем, Тибрәлде кыллары күңелемнең. Нигә соң, нигә соң язлар дип Бирелдем шашкын хис иркенә. Язларым ерак бит, язмыштан узмыш юк, Язмыштан узмаган беркем дә. Язларым ерак бит, язмыштан узмыш юк, Язмыштан узмаган беркем дә. Язмыштан узмаган беркем дә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.